Тауышлана мин бер аларның гаилә фотосын йырткан идем. Ачуым килгәндә. Шул фотография өчен алар мине кыйнадылар, аның балалары кыйнап мине өйдән куып чыгардылар. Ул ничектер Александр бик каршыда килмәде аларга. Шулай итеп мин анарсын Тора салып кыйнадылар, суктылар сиңа. Мин 2-3 атна эшкә дә чыга алмыйча йөрдем. Минем кыяфәтем бик эшкә чыгарга. Мондай хәлләр мин кинода гына була дип уйлыйм. Мин дә шулай дип уйлыйдым. Шул менә мин ул өйдән киттем. 3 атна эшкә дә чыга алмадым, өйдән дә чыга алмадым. Гел елап йөрдем, елыйм, күзләрем гел шешенеп беткән бит инде. Сөйли дә алмыйм җиннәп. Шулай итеп мин административный отпуск алдым.